Әйтергә кирәк, менә үткән 20 ел эчендә, 90нчы елларның менә 21нче гасырның 1нче еллыгында татарларның бер уртак бер дошманы бар иде. Татар Башкортстанда, Башкортстан татарларының. Аларның инде менә кыйратылган бит аларның тел мәсьәләсе, мәдәният мәсьәләсе кылкысылып килде. Менә 3 ел элек безнең ситуация үзгәрде. Үзгәрде һәм безнең максатлар да үзгәрде. Менә бүгенге көндә, менә 3 ел эчендә идеологик яктан һәм оештыру яктан татар хәрәкәте Башкортстандагы үзенчә бер кризиста тора. Минемчә, инде менә шушы кризисны үтер өчен безгә яңа максатлар, яңа идеологик максатлар куярга кирәк. Оештыру белән бергәләп җыелып, менә без шушыны татар оешмаларын бергәләп тупларга кирәк. Минем максат шушыңа үземнең көчемне салырга.